Сәлам, дуслар! Бүген мин балчык остаханәсендә. Бу Ландыш Гаяновна. Исәнмесез, балалар. Ландыш Гаяновна, мин балчык белән бик кызыксынам. Ә балчыктан нәрсә ясап була? Балчыктан бөтенесен ясап була. Әйтик, мәсәлән, менә кыңгыраулар, сыбызгылар. Менә мондый матур. Шәп. Менә матур-матур сыннар ясап була. Ә бүген нәрсә эшлибез? Ә бүген мин сиңа тәкъдим итәм бәләкәй генә тәлинкә ясарга. Әйтик, мәсәлән, анарда йөзекләр саклап була, тоз салып була, кыстыргычларны куеп була. Әйдә, без синең белән башлыйк. Мин сиңа аңлатырмын барысын да. Башта без балчыкны алабыз кулыбызга. Аны камырны баскан кебек йомшартырга кирәк. Ләкин һәм дә менә болай итеп суга-суга аны йомшартырга кирәк. Анарда һава калырга тиеш түгел. Бөтен һаваны да чыгарып бетерергә кирәк. Сәйдә, менә кара, кул бите белән менә болай итеп бәрергә кирәк аңа. Ул безнең түгәрәк булырга тиеш. Әгәр дә ул сиңа олы булса, әйдә без аны урталайга бүлик. Синең балчыгың бик тә олы. Аны урталайга бүлик. Мин сиңа бәләкәйрәген бирәм. Балалар да үзләре теләсәләр, алар, аларга шушындый бәләкәй генә ком кисәге дә җитә. Балчыкны йомшартканнан соң без аны уклау белән җәябез. Җайсыз булса, әйдә без синең белән торыйк. Менә балчыкны куябыз. Уклау белән җәяргә тиеш булабыз. Камырны җәйгән кебек, без безнең балчыкны да җәябез. Ул 0,5 миллиметр чамасы булырга тиеш. Әгәр дә җәймәдә һава калса, аны без тишеп чыгарырга тиеш булабыз. Менә болай итеп тишәбез дә и менә шулай итеп без аны тигезлибез. Һава калмасын өчен. Безнең җәймәдә һава калырга тиеш түгел. Ландыш Гаяновна, ә менә бу тәлинкәдәге бизәкләрне ничек төшерергә? Бу бизәкләрне төшерер өчен төрле ысуллар бар. Әйтик, мәсәлән, менә безнең бизәкле уклау бар. Шушы уклау белән төшерсәң, анардан шундый матур бизәкләр кала. Искиткеч. Бүген мин сиңа тукымада төшерелгән чигүле бизәкне төшерергә тәкъдим итәм. Кайсысын сайлыйсың? Менә бусы ошый. Әйдә, шунысын алыйк. Безнең балчыкка куябыз, матур итеп уртага. Аны менә шулай кул белән тигезлибез. Һәм безнең уклауны алып басабыз. Әйдә, мин сиңа күрсәтәм. Менә шулай алабыз. Ха, кайсын сайлыйм икән? Менә бусын сайлап алам. Һәм башта кул белән анарсын әкрен генә баштан башлап, әкрен генә и баса-баса төшерәбез. Ныграк бас, яме? Әгәр дә синең өеңдә мондый аклау яки шушындый бизәкле чигүле тукымаларың юк икән, син аны өеңдә үзең рәсем дә ясый аласың. Менә таяк аласың да, шушы безнең балчыкта рәсемеңне нинди телисең, шундый рәсем ясыйсың. Хәзер без синең белән шушы безнең төшерелгән тукыманы алабыз һәм карыйбыз. Сиңа ошыймы? Әйе. Безнең тәрилкә түгәрәк формасында. Шуңа без түгәрәкне ясар өчен, әйтик, мәсәлән, без стакан алырга мөмкин. Менә шулай итеп куеп, кисеп чыгарга, кисеп чыгабыз. Ләкин трафарет алып, трафаретны куеп, аның белән кисәк була. Минем менә махсус форма. Махсус формам бар. Менә шушы махсус форма белән мин сиңа тәкъдим итәм хәзер тәрилкәне кисергә. Хәзер без синең белән форманы басабыз. Кирәкмәгән балчыкны алып куябыз. Балчык тиз кибә, шуңа күрә без бу балчыкны пакет астына тыгырга тиеш. Әкрен генә чыгарабыз. Ландыш Галияновна, карагыз, минем килеп чыкты. Ә ярымы мин менә монда үземнең исемемне язам. Әлбәттә, язсаң була. Менә таякны аласың да, и үзеңнең исемеңне язасың. Синең бик тә матур килеп чыкты, Сәйдә. Безнең кул э, киселмәсен өчен без шушы безнең тәрилкәнең кырыйларын тигезләп чыгарга тиеш. Без губканы алабыз да суга манчыйбыз. Һәм безнең булачак тәрилкәнең кырыйларын тигезләп чыгабыз. Менә шулай. Аны син кулыңа алып, менә ике ягыннан да тигезләсәң була. Кырыйларын менә шулай тигезләп чыкканнан соң, чөнки тәрилкәнең кырыйлары безнең өскә күтәрелгән, без аны кырыйларын күтәрәбез. Ә менә мин өйдә балчыктан ясаганда, минем кырыйларым кайвакыт ярыла. Ә, андый очракта син менә без синең белән ничек э, губка белән үттек бит балчыктан, шулай иттереп э, губка белән үтергә тиеш буласың. Ә, аңладым. Э, менә безнең тәлинкәбез әзер. Без аны хәзер киптерергә куерга тиеш. Ул безнең иртәгә әзер була. Ярар. Ә менә аны буярга гади яки акрил буяу белән кирәк? Әгәр дә инде иртәгә әзер булгач, син аны гуашь яки акрил белән капласаң була. Ләкин игътибарлы бул. Пичтә яндырылмаган тәлинкәләрдә су һәм ризыкларны сакларга ярамый. Ландыш Гаяновна, менә мин киптергәч, аны өйгә алып кайтам һәм шунда буярмын. Сезгә күрсәтермен. Сөйләштек, Сәйдә. Сау булыгыз. Сау булыгыз.